Атнаның беренче көнендә хатын кызлар әзерләгән хушбуйларын алып, Гайсаның гәүдәсен майларга дип кабергә килделәр. Кабер мәгарәсе авызын каплап торган таш читкә алып куелган иде. Эчкә кергәч, Гайса гәүдәсенең дә юк икәнен күрделәр. Ник исәнне үлеләр арасыннан эзлисез? Ул монда юк. Ул терелде. Исегезгә төшерегез. Ул сезгә Адәм улы гөнаһлылар кулына тотып бирелергә, хашка кадакланырга һәм 3нче көндә терелеп торырга тиеш дигән иде. Ташы этелгән. Раббының гәүдәсе анда юк. Юк, Раббының гәүдәсе юк. Фәрештә, ә киемнәре балкып тора. Ник исәнне? Үлеләр арасыннан эзлисез. Диделәр безгә. Чынлап. Ышаныгыз. Бу шулай. Кабер мәгарәсе буш. Раббыбызның гәүдәсе анда юк. Син ышан безгә. Раббы Гайса үзенең 2 шәкертенә күренде, һәм алар дулкынланып бу турыда башкаларга сөйләделәр. Раббы чынлап та терелгән. Ул Шимон янына килгән. Юлда күрдек аны, ләкин танымадык. Ипи сындырганда гына таныдык. Юлда? Никуланда барган икән? Иминлек сезгә. Ник каушап калдыгыз? Ни өчен күңелләрегезгә шундый шик керә? Кулларыма, аякларыма карагыз. Кагылып карагыз, бу мин. Берәкнең тәне һәм сөяге булмый, ә минем күргәнегезчә тәнем дә сөягем дә бар. Изге китапларда минем хакта язылганнар үтәлергә тиеш дип әйткәннәрем тормышка ашты. Мәсих азап чигәргә. 3нче көнне терелергә тиеш дип язылган. Иерусалимнан башлап бар халыкларга аның аркылы тәүбә итү игълан ителергә тиеш диелгән. Сез моның шаһитлары. Атам вәгъдә иткәнне сезгә җибәрермен. Ә сез күкләрдән кодрәт бирелгәнче Иерусалимнан китмәгез.
Күкләрдә дә, җирдә дә бөтен хакимлек миңа бирелгән. Барыгыз, җир йөзендәге барлык кешеләргә куанычлы хәбәрне җиткерегез. Ышанып һәм тәүбә кылып, чуму йоласын үткән кеше котылачак, ә ышанмаган кеше хөкем ителәчәк. Мин сезнең белән ахырга тикле булырмын. Амин.